Алмаз Ахматшин дезинфекциялаучы махсус килемге басып үтә. Кизү туручы тән температурасын үлчәй маска, перчатка тәкъдим итә. Куллар антисептик белән эшкәртелә. Бюллетень алганда да дистанция саклана, паспортны ерактан гына күрсәтәсе. Тавыш бирү кабиналары быел башкача куелган, пәрдәләр юк. Барысы да куркынычсызлык максатыннан. Үз гражданның бурычын үтәгәннән соң район башлыгы әлеге әһәмиятле вакыйгага карата үз фикерен белдерде. Безнең илгә кирәк кичле һәм социаль ориентлашкан Конституция, ул безнең илебезнең һәм балаларыбызның киләчәген үзгәртә. Һәр тавыш бирүчедәсе сайлау участокларында кабиналар дезинфекцияләнә, барлык өстлекләр дә антисептик белән эшкәртелә. Район территория сайлау комиссиясе рәисе Дина Хыҗҗатова белдергәнчә, һәр көнне 3 сәгате үткәннән соң һәр сайлау участогында дезинфекция үткәрелә. Үзебез анализлар бирдек ковидка. Шулай торып курслар уздык. Шулай без үзебез перчатка маскаларны алмаштырып торабыз 2 сәгать сайын. Нурдатлар тарихи вакыйганың әһәмиятен аңлый, шуңа да тавыш бирүне үз гражданлык бурычы итеп саный. Полностью поддерживаю семейный. Гаилә мәсьәләләре, ел сайын пенсияне күтәрү кебек төзәтмәләрне тулысынча хуплый. Миңа шәхсән тарих укытучысы буларак илнең чиген саклап калу аеруча мөһим. Быел йорт яны территорияләрендә тавыш биреп булган, шәһәрдә график буенча һәр көнне 2 мобиль автобус куела, сайлау участоклары булмаган авылларда палаткалар урнаштырыла. 68 хуҗалыклы Үрнәк авылында да беренче тапкыр тавыш бирү бинадан тыш үткәрелә. 23-65 сайлау комиссия әгъзалары мында иртәнге сәгать 8-дән көндезге 1-гә кадәр эшли. Ачык һавада булса да бина эчендә кебек үк барлык саклык чаралары үтәлә. Тавыш бирүчедән соң урыннар антисептик белән эшкәртелә, келәм дезинфекцияләнә. Бу сайлау участогында илдәге булган мөһим менә шушы хәлләрне истә тотып, бөтен саклану чараларын үтәп барабыз. Аларга маска бирәбез, перчаткалар бирә барабыз, һәм инде дезинфекцияләү чараларын да вакытында үти барабыз һәрбер сайлаучыдан соң. Бу мөһим чарадан читтә калмаска булдык. Саф һава астында сайладык. Бик әйбәт, барлык саклану чаралары да күрелгән. Теләүчеләр идән генә тавыш бирә ала, моның өчен алдан гариза язарга кирәк. Өйгә барып сайлату элек тә бар иде. Ә менә бу катлаулы вәзгыятькә бәйле хәзер исә гариза ясаучылар тагын да күп булган. 23-65 участок сайлау комиссиясенә дә Киекле авылы буенча 95 кешедән гариза кергән. Аларга менә шушындый пакет тапшырылачак, ягъни ул пакетта бюллетень, бер тәне тапкыр кулланыла торган маска, перчатка һәм бер генә тапкыр кулланыла торган ручка, антисептик сөртелгән салфетка куелган. Һәм биредә дә шулай контакт ярдәмендә тавыш бирү булачак. Ягъни участок сайлау комиссия әгъзасы белән гариза язган тавыш бирүче кеше бер-берсе белән очрашмый. Менә шушындый саклык чаралары күрелә, әлеге конституциягә төзәтмәләр кертү буенча тавыш биргәндә. Тавыш бирү куркынычсыз үтсен өчен барлык сайлау участоклары җитәрлек күләмдә антисептиклар, бер тапкыр кулланыла торган ручкалар, халатлар, маска, битлекләр һәм башка кирәк яраклар белән җитәрлек күләмдә тәэмин ителде. Ручка одноразовый, антибактериальный ковриклар, перчаткалар, маскалар. Район буенча 40, шәһәрдә 15 сайлау участоклары эшли башлады. Алар иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр ачык. Бу шимбә һәм ял көннәрендә кертеп, 1 июльдә шәһәр үзәк хастаханәсендә тагын бер вакытлыча тавыш бирү участогы булачак.